Тылсымлы, яңа ел алды төнендә Камал ФМ алып баручысы Гадел студияга беренче булып килде. Ул юкка гына иртә таңнан торып килгән дип уйласагыз, ялгышасыз. Бер дә юкка түгел. Аның матур, җылы яңа ел кичәсе ясыйсы килә. Ул әле дворниклар керергә өлгермәгән кар көртләрен йыра-йыра, кичтән урын булмау сәбәпле, күрше йортның ишек алдында калдырган кыйммәтле Кытай машинасына утырды да, артистлар бай халык, театрга китте. Тик театрга килеп җиттү әле ул бер мәсьәлә. Ә менә аның эченә үтү үзе бер квест. Яңа бинадагы спектакльләргә тамашачылар билет алырга интеккән кебек, монда эшләүче хезмәткәрләр дә театрга керә алмый интегә. Чөнки көн сайын алышынып торучы саклык хезмәткәрләре аларның берсен дә танымый. Документыңны оныттың икән, баш бетте. Гаделне дә ярты сәгать буе кертми азапладылар. Озак кына бу театрда эшләвен дәлилләргә туры килде. 1 километрга сузылган озын коридорлардан үтеп, ниһаять ул гримеркасына керде. Спектакль өчен тегелгән костюмын киде. Көзгә каршында үзенә озак кына сыкланып торганнан соң, аны бәйрәм рухына бик туры килә дип тапты һәм ныклы адымнар белән театрның яңа ел студиясына атлады. Студияда тынлык. Әлегә беркем юк. Тукта, аяк астында нидер шыгырдады. Кар дип аптырады Гадел. Нинди кар? Ничек монда кар булсын? Мартаның сөяге аунап ята икән. Нинди ис бу? Иртәнге аш? Реквизит Разыя апа Зәңгәршәл спектакленең качкыннар сәхнәсенә таң тишегеннән бәрәңге пешерә икәнләр. Монысы кем тагын? Алмаз? Ул миннән дә алда килгән булып чыгамы? Әллә кайтып та тормаганмы? Йоклыймы соң? Ярар, Рәйхан килгәнче уятмыйм. Тиздән яңа ел. Ничектер җанга рәхәт. Күңелдәге шомлы уйларны, төнге һәм көндезге репетицияләрдән соңгы аруларны бер мизгелдә юкка чыгара да ата инде бу яңа ел рухы. Вакыт килеп тә җиткән. Шәһәр тулы халык белән барда ашыга. Чөнки вакыт көтми һич тә син дә сыңлама. Вакыт аз калып бара, минутлар чаба. Мөгъҗиза көтә дөньядагы барлык кеше һәрбер йөрәктә. Өмет тулы изге хисләр сәгать телләре туктамый алга чаба. Яңа ел җитә. Ашык тизрәк соңлама, минутлар күчеп бара, артта калсын үпкәләр узган елда. Тизрәк яңа ел килсен, бары шатлык китерсен, өметләрне акласын иде безне. Чаба кыңгыраулы атларда бураннарны туздырып, вакыт телләре озатып кала.
жанындагы сәдәи хисләрне уртаклашырга теләп, сөенечтән балкый сезгә ашкынды йөрәк. Хәерле кич, хөрмәтле коллегалар, дуслар, кунаклар, тамашачылар һәм безнең бүген Камал! FM-ның махсус бәйрәм чыгарылышы. Яңа ел мүбәрәк булсын! Яңа 2026 ел төкле аягы белән килсен, дуслар. Так, коллегалар, сез студияны күрдегезме? Әйе, бик әйбәт бизәгәннәр. Бик матур, без үзебез дә бик шибәрләр, бик матурлар. Бизәгәннәр, бизәгәнсең диген, мин таң кишегеннән килеп, бөтен әйберне әзерләдем. Иң матур җырларны сайладым. Һәм үзем дә бер матур җырны өйрәндем әле. Өйрәндем дигән була, мин дә җыр әзерләп килдем. Ярай, бәхәсләшмәгез, бүген җырлар да күп булачак, чөнки махсус бәйрәм чыгарылышы безнең хөрмәтле тамашачыларыбызга, дусларыбызга яңгырар. Син иртәдән килдең дип мактанмый. Мин менә мәсәлән кайтып та тормадым. Кичтән үк калдым бәйрәм чыгарылышына. Күрдем минем сине. Мин мәш итеп килеп монда эшләгәндә син уянып та тормадың. Яшьләр булганда ник аларга кымышау итәргә эшләсеннәр. Яшьләр дигәннән, бездә бүген кунакта яшь БМ төркем, алар менә күптән түгел оешкан яшь төркемгә сүзне бирәбез. Ялкын, рәхим итегез безнең бәйрәм чыгарылышына. Sözünü biraz gında şomalarlık itken askı irinlerin yüzüme biraz gında şomalarlık itken askı irinlerin yüzüme Sen ol şokta meni bilmegensen Min de bilmegenmen sen barın Lakin niter ömür ağışında Yolgandılar yazmış yollara Ялкын БМ төркеменә рәхмәт яусын. Искиткеч. Аларның исемен Ялкын Рәйханның күлмәгенә каптык. Миңа хәтта суларга авыр булып китте. Әнә күрәсең, беренче кунакларыбыз килә, аларда Ялкын инде паша. яңа ел бәйрәм рухы бар, күренеп тора, кәефләр яхшы. Сикерә, Каршылыгыз театрыбызның яшь артисты Эльза Моратхоҗина һәм шулай ук коллегабыз Татарстанның атказанган артисты Фәннур Мөхәммәтҗанов. Сәлам бәйрәм белән. Ник бергә чакырганны аңлыйсыздыр инде, чөнки без быелгы сезонда булган барлык премьерларда менә шулай геройлары чүпләп алып, Камаловның кунакка чакырып, елга нәтиҗә ясарга булдык. Күркәнең парлы геройлары сез. Әйе, без Күркәдә Фәннур абый белән уйныйбыз. Бик кызык вакыйганы искә төшердем әле. Без Күркәне чыгарганда, без бит инде җирдән ерактагы планетадагы кешеләрне уйныйбыз. Ул кешеләр шул хәтлем саф,
шул хәтлем чиста һәм алар хәтта сүгенә дә белмиләр. Һәм Фәрит абый шундый бер безгә задача куйды. Ничек сүгенмичә ничек сүгенергә микән дип. Һәм Фәннүр абый белән шулай сәхнәгә чыгабыз, бөтенебез Алмаз абыйдан да уйный. Һәм без чыгабыз, һәм Фәннүр абыйдан, Алмаз абыйдан, Алмаз абыйлардан көтәбез сүгенү сүзләрен инде. Ничек сүгенмичә сүгенергә Biz микән. iň ustavara ýenesin söýüp ýa. Һәм алар шул хәтлем кызык сүзләр таптылар. Суган чәчәге, ромашкыңны дип. Һәм без дә аңладык алар нинди мәгънә салганнарын. Һәм тамашачы да аңлый дип көләләр. Bu rolni ishlaganda sizning qiyin yoqlari bo'ldimi? Булды. Чөнки без башка җирдә булмаган хәлне күрсәтәбез. Ул бит инде антиутопия кебек. Һәм без уйнаган репетицияларны үткәргәндә шул кешеләрнең халәтен ничек йөриләр микән, ничек фикерлиләр микән, шуны уйлап, шулай менә 3 ай эчендә шуны башкарып чыктык, Аллага шөкер. Без менә хыялланыйк, менә без шул планета кешеләре ди, аларда яңа ел бар микән? Һәм алар бер-берсен кытлаша дип уйлыйсыз. Әгәр төптән уйласаң, аларда гомумән ел төшенчәсе юк. Әйе. Алар бик карт та түгел, бик яшь тә түгел, аларда андый мәгънә гомумән юк. Яңа ел юк дип әйтәсез Әйе, инде. инспекторлар җирдән килеп әйтсәләр була инде. Мәсәлә булмый. Тук, сездә яңа ел. Әйе. Аларда айырмалы буларак, бездә менә шундый матур бәйрәм булуы, ул бит инде бик зур сөенеш. Һәм менә киләсе яңа ел белән котлап, сез менә тамашачыларга нинди теләкләр теләр идегез? Бәлки менә әйтер сүзегез бардыр тамашачыларга. Ишеттегезме, тиздән яңа ел килә. Кайчан киләсен яңа ел үзе белә. Яңа ел иртә килми, яңа ел соңламый да. Килә ул, килә җәмәгать. Килә ул сорамый да. Борчылмагыз, яңа ел килә ул чынлап. Каршы алырга гына кала күрмәгез соңлап. Иртәрәк тышта көтеп йөрмәгез. Зинһар өчен бер үк яңа елга алдан килеп кирмәгез. Афәрин, искиткеч. Партнерым талант. Ну, әйдән синдә шаккаттыр инде. Әйдә. Нәрсә әйтим инде, иң мөһиме тамашачылар исән сау булсын, бәхетле булсын, театрга йөрсеннәр, безне күзәтеп торсыннар, безнең бөтен премьераларга килсеннәр. Аларга иң мөһиме бәхет телим, мәхәббәт телим һәм тынычлык. Амин, якынлашып килүче яңа ел белән Алла бирса, 1 елдан 26 елның 1-нче спектакльдә 2 гыйнварда күрешербез. Ә безнең Гадел җырлар сайлаган. Сезгә дә бүләк булып яңгырасын, Гаделдән 1-нче җыр. Solıp da şırlanmayım tuğan şırları Rüksetsiz canımı hilegen Sağışqa türüngen uyları Sen benim in aşım Məngəgə basılmaz sağışım Dönmüşə yüreğim türündə Yanır gəlsinin davışım Bəxitsiz qaldırğan xəyalım Sen minəm yügürüb barıb da Şiğinə jetməgən yollarım
Aşkını tıyuşu yarım Tünlerge tutaşkan tağnarı Aklıqa sıqlanğan şağımda Uşumda erigen qarları İň tatlı nıqtada üzülgen Mängige umtılmaz düşümsin Huş diye pişikler yapsam da Yaratıp duyalmaz kişimsin Sin minem durmuş kaşıkta Bəxitsiz qaldırğan xəyalım Sin minem yıgırım barıp da Şiğine jitməgən yollarım Гадлер. Рәхмәт, коллегалар, рәхмәт. Ошадымы сезгә ничек? Безнең спектакльдә матуррак җырлыйм. Сен сеңлекәш турында әйтәсең. Әйбәт төр бу. Тик монда авторларны әйтәле бу җырны. Илмир Низамов көе, Резида Гөбәева сүзләре. Резида Гөбәева Зәйниева дип әйтергән. Резида Гөбәева Зәйниева сүзләре Син минем дип аталачыр. Сеңлекәш премьера хакында бер-ике сүз киттегә дәйлек. Премьератында бір-екі сөз, Чөнки бір-екі сөз. елга йомгак ясап, Нәрсәдән башланган шуннан Yok, biz битәйге башлап җибәрдек бу спектакльне этюдлардан, эскизлардан башлап җибәрдек. Инде иске бинада, Татарстан урам беренче йортта без аны күрсәткән идек. Кече залда. Минем өчен менә зур вакыйга, эскизны без күрсәттек 20 февраль, ул көнне минем туган көндә, мен 33 яшь идем, мин беренче тапкыр яңа театрда, яңа бинада. Һәм минем өчен бу инде зур бәйрәм иде, премьера иде. Бу минем өчен олы вакыйга иде. Менә шул истә калды. Һәм этюдларны башлаганда biz Лилия Нурелга күрсәттек этюдларны. Этюдларны күрсәтеп бетергәч, без үзебезне калдык. Лилия китте Фәрит абыяны һәм без уларга кем нинди роль уйный микән. Әле рольләрдә билгеле түгел. Юк, без утырабыз һәм минем өчен, мин немец, Син мин немец, мин әйтәм немецны уйнармын, мин немецны уйныйс килә, мин әйтәм көймәчене уйныйс килә. Адель безнең. Без уйлаган идек, мин господин Н булыр. Ирек көймәче булыр дип уйлаган идек. Килеп чыкты киләсенчә. Ул мин әфәнде булып чыктым, ул көймәче булып чыкты безнең. Без бит инде башта татарча уйнадык. Аннары әйттеләр, Мәскәүдә татарча уйнатмыйбыз, русчага күчерегез. Вата җимерә телне бер атна эчендә ай буе эшләнгән эшне русчага күчердек. Чыннан да 7 көн 20 февраль безнең татарча без уйнадык аны, 1 март без аны Мәскәүдә русча инде күрсәтергә тиеш идек. Сез беләсез, менә шул бер кызыклы вакыйга бар. Ничек инде сез Чеховны татарча уйныйсыз дигәннәр безгә, әйме? Безнекеләр бик матур итеп җавап бирәләр. Сез бит рус телендә Шекспирны уйныйсыз бит әле, сән шамыйсыз гәйе. Без менә әйтеп бетерәм, уйный башладык, спектакльнең башы. Без бит инде кече залда күрсәткәндә алай ук теге алкышлар дип әйтимме, елмаеп утырмадылар кебек. Без дә каушаганык, монда уйный башладык. Спектакль башы ха-ха-ха-ха көләләр дә көләләр. Үзем эштән генә әйтеп, әйбәт бара бугай бу. Ахырдан видеосын карадык, анда оказывается, менә Адель аны бик әйбәт күрсәтә. Ирек миңа җавап сорау бирә. Не сорау бирә. Вы русский. Вы русские? Да, дип. Рисап җибәрде, мелизматикалар татарча. Да, русские. Тамашачы көлә. Без нәрсә эшләргә белмәдем. Комедия уйный что? Сеңлекәш Асиягә дә сүз бирик әле. Әйе, давай. Татарлаштырыйк әле. Асия. Минем бу роль дебют бу театрда. Премьерада беренче көндә спектакльдә башында аягымны сындырдым.
Allah Allah. Бүтән Ну, айтмыйм. сындырмадым. Пайырды. Мен истә калырлык премьера булган. Премьердан шул пайырган Юлшаны кызык бит әле, мин сәхнәдән чыкмыйм, кулис артына кермим, бер дә кулисе дим. Алия сәхнәгә чыга да, тамашачы менә сез сама менә монда гына утыра. Бүмәкле, мин аягымны авырттырды, мин туфлисыз аяк кергән тот мине. Мин нәрсә сөйли булмый. Нәрсә сүзләр юк. Ә безнең мизансцена буенча мин аны күтәрергә тиешмен, аягыннан тотып. Ул кулга баса тиеш. Аягымны икенче аягымны тот мине. Мин ни сөйли булмый, нәрсә эшләргә. Премьерда нәрсә сөйли бу. Каяндыр ничектер күтәреп улап эшләдек без ул сәхнәдә. Батырлык. Батырлык иде. Шушындай күңелсез вакыйгалар безнең иске елда калсын иде. Безнең бит әле менә якынлашып килүче яңа ел белән котлап, бәлки сезнең сүз әйтәсегез киләдер безнең тамашачыларыбызга. Алар менә сездән дә ишетергә теләр иде. Илсафия башла. Нинди Гайбәт теләк. Спектакльләребезгә килегез, Асиягә килегез. Бәхетле булыгыз. Яңа ел белән. Мин бик еш кына экскурсия алып барам. Һәм менә күп вакытта касса янында бөтерелеп йөрим. Һәм менә булай була. Тамашачы килә дә билет сорый. Безнең кассир инде билет юк ди. Билет юк ди. Көне буе билет юк ди. Билет юк ди. Мәйтәм астагфирулла, мәйтәм мескен тамашачы килеп җиткән бит театрга хәзер. Менә 2026 елда Академия театрына һәрбер кешегә билет җитсен иде ул. Билет бар әйеме. Ничән телисең? Шулай булсын инде. Алия рәхимет. Мин инде сәламәтлек. Асия. Гадел син ул спектакльдә ничә җырлыйсың? Җырламыйм мин. Менә нинди тезик җырлыйсың бит. Безнең спектакльдә алай җырламыйсың син матурак җырларың да дип бактар син. Төрүмнең нидә инде. Башка телдә ялгышмасам. Немешчә. Әйе, җырлап җибәр безгә Фрау Луизаның җыры. Фрау Луиза. Guten Abend, mein Schatz, guten Abend, mein Kind. Guten Abend, mein Kind. In Flucht in den Softo, in Flucht an die Schütte. Komm die auf, die Schütte. Якынлашып килүче яңа ел белән аякларыгызны сындырмыйча, югалмыйча, адашмыйча, телегезне онытмыйча, руслашмыйча. Бер елдан соң 2 гыйнварда яңа елда күрешергә насыйп булсын. Бәйрәм белән, бәйрәм белән. Хәзер кемнең чираты җырлый? Хәзер минем чират. Мин киттем. Яра. Ай, канчы китте. Гадел. Яз көннәренә ылы ям өстәп аккошлар кайтты син киткән яктан сәламнәреңне алар әйтмиләр миңа ерактан сәламнәреңне алар әйтмиләр миңа ерактан Сүнгән чәчкәләр өрелер яңадан кайду хәбәре синнән килгәч тә сүнгән өметләр кабыныр яңадан сине күргәч тә сүнгән ümitler kabınır yanadan
Яңа елда чыннан да һәркем мөгъҗиза һәм бүләкләр көтә. Ә чын мөгъҗиза безнең өчен ул тулы заллар. Ә иң кыйммәтле бүләк ул сезнең ихлас алкышларыгыз, тамашачыларыбыз. Яңа ел белән! Сәламнәреңне алар әйтмиләр, миңа ерактан, миңа ерактан. Рәхмәт. Үзәкләрен үзеп бетерәсез сез бүген икәүләшеп. Рәхмәт. Браво, Райхан, браво, бик зур рәхмәт. Юк, ә нишләп шундый моңсу җырлар сөйлисез? Бу үзегезнең яраткан җырлар инде бит. Әйе, күңелгә тия. Үзәкне үзә торган. Менә безнең киләсе кунакларыбыз да шулай үзәкне үзә торган кунаклар. Безнең хәтта кунакларыбыз 2 аяк белән генә түгел, 4 аяк белән дә килүчеләр бар. Кемнәр икәнен үзегез күрәсез, рәхим итегез. Татарстанның халык артисты Илһам Шакиров премиясе лауреаты һәм Татарстанның казанган артистлары дип әйтик әле. Айрат абыйыбыз белән аның ите Марты. Ул да безнең спектакльдә. Утырыгыз, кунакларыбыз. Ничек кайфларыгыз, хәлләрегез? Алланың бергеніне шүкір. Исән сау. Міне жаңа жылға жете, туған күннер жете, барсы да солай жете. Сенікі үтті бит инде? Yok, Асхат Yok, абының бірінші 28-і бұлданың. Міне шоны сөйлелші қызық еткіріп сөйлесінен. Нишләтәсігінде менің жазылған 1 январда. Мен туғанмын 28-інде. Міне 3-ші күн болған туған күн білен сөйлесін. Рәхмәт. Марта бу рольны эшләгәндә бик ничек кыйынсындымы, ул теләп бардымы сәхнәгә? Чөнки тамашачылар, шуны әйтәсем килә, Мартаны кул чабып каршы алалар, кул чабып озаталар. Әлі қапшық бүлек бирәләр. Әйе. Ну, Марта ул тоже январь айында туган. Менә бит. 50 градус салкында. Ого. Ямал-Ненецкий округда. Шуннан уҡайтҡан. Әйе. Аны бик күп кеше әйтә, ул урам ите дип. Дворняшка. Но юк. Марта уялма инде. Менә ул шундый ялчан. Хуҗасына Сәхнәгә чыгыр алдыннан ул бик дулкынлана, бик каты. Чыгаргамы, чыкмаскамы? Ну, анарга бирелгән мөмкинлек. Аны үтәргә кирәк. Чөнки безнең главный безнең режиссерыбыз әйтте инде, менә чыга алмаса инде, без аны чыгармайбыз. Мен анарга нәкъ шулай ук аңлаттым инде. Мен әйтәм, Мартин, чыга алмасаң чыкмыйсың инде. Ашаусыз каласың. Мартин дисең сен аңлаймы? Әйе. Ну, Татарда бит инде шул Марта дигән исем юк бит инде. Мен аны башта Марты дигән инде. Марты. Ну, Марты ул Никаш дигән сүз. Әйе. Ну, Мартыга бик нитмәгәч инде ярар, инде Марта итеп калдырдым инде. Ул берәр нинди күнегүләр башкарамы? Аңа боерып буламы менә? Үрдертеп буламы? Алмаза ул бит спектакльләр уйнап күрмисеңме? Ул Орган инде нинди күнегүләр турында. Күреп торасыз бит инде. Ана сиңа карап тора, ничек Әйе. Миңа кушмак исте. Күнегүләр ясарга. Мин сезгә нәрсә артистларыбыз. Шуны да әйтеп Спектакльдә катнашам ди. Без бит әле Айрат абый белән, Әсхат абый белән һәм башка ылпат артистлар белән нинди спектакльдә уйныйбыз? Җәүдәт белән Зөбәрҗәт. Әйдә, ниһаять менә шул узып баручы елыбыздагы шушы премьерага да тукталыйк. Булган менә кызыклы вакыйгалар. Чөнки репетиция вакытында андай әйберләр бик күп була. Менә башлап җибәрдек инде. Башлап җибәрдек. Ну, сүзне алып кына булмый. Әсхат абый безнең бөтенебезнең дә сүзләрен Ну, мен- кайчан кайда әйтеләсен бик төгәл. Benim теге спектакльдә шундый сүз бар. Эйх, бик тиз кызып китәм шул мин. Акылымны җуям ди. Буларга сүз әйтмәгәч мин, "Бу нәрсәңне мен әйтәм." Әйдәгез инде монда бит чыгар вакыт җитте. Аннарсын, нәрсәдер шулай үземне әйтәм. Шотты жалгыштым. Режиссер Илгиз әфәнди утыра телефонда. Ул язып та бара икән, телефонга теге бүтән кимчелекләрне сразу язып та бара икән. Эшне шундук теркәп бара, Әйе. Мин аны аннары гына аңладым. Мин нәрсәдер сүзне онытып җибәрдем дә, бу шапырт кына. Да, артист не подготовлен. Сүзләргә тамамлап. Мен аны телефон карап утыра дип, оказывается, бүтәнесе язып бара икән тегендә. Киләчәк елга бәлки ниндидер өметләрегез яисә тамашачыларга әйтер сүзегез бардыр. Әйтеп китегез әле. Ну, без инде Марта белән менә тамашачыларны, туганнарны, танышларны, бөтенесен яңа ел белән котлыйбыз. Аларга саулык, сәламәтлек, озын гомер телибез. Безнең спектакльгә Җәүдәт белән Зөбәрҗәткә рәхим итегез. Мартаны күрәсегез килсә. Мартаны күрәсегез килсә,
Ярый инде ялмайды. Маржан. Әсгат абый сіз дә кушылсаңыз. Мен нәрсе деп айтам. Енді біз яңа бинаға күштік. Яңа елда, яңа бинада ешірақ ұшырасық. Яңа еллар құтлы мүбәрәк болсын. Амин. Рәхмәт. Әсқат ойын жырлатмай өзің бір куплет болса да яңа елда нәрсе жырларсың әлетті. Шыршы, біз сені сағынып күттік ел бойы. Шыршы, біз сені сағынып күттік ел бойы. Син тағында матурырақ бизәлгәнсең бу юлы. Син тағында матурырақ бизәлгәнсең бу юлы. Якынлашып килүче яңа еллар белән. Әсгат абый, Радабый. Марта. Bir yıldan soң ikinci январда театрыбызда бірінші спектакльдә күрешергәсез. Амин, шулай булсын. Бу бәйрәм һәрберебез өчен мөгъҗиза көтү һәм өметләр баглау вакыты. Үткән елдагы яхшы мизгелләрегезне күңелләрегездә саклагыз. Ә киләсе елда якты мизгелләр тагы да күбрәк насыйп булсын. Яңа ел һәр гаиләгә бәхет, шатлык алып килсен. Яңа ел белән! Киләсе яңа елыбыз узганыннан бәхетлерәк булып, шатлыклырак булып, матур булып килсен, зур куанычлар алып килсен. Без яңа елны хыялланып көтәбез. Новый год, новым дням новый счет. Мир планете, радость детям. Пусть с собой он принесет. Камал FM. Біздің Сиеркелі. Алайды шақырып бірде дұрыс түгіл. Сиерке спектаклінде қатнашушы коллегаларымызда қаршы алырға біз әзір. Әлігі спектаклінде күнақ турында шуғали көп сөйлене, шуға көре біздің айрым хәзіретіміз де бар. Әссәләму ғалейкум. Ғалейкум әссәләм. Татарстанның атқазанған артисті Раил Шамсуаров, анда шағырды өне һәм яш. Енді әлі бірінші елғына қызмет едіп келуші Илюса Камалиева. Исәнмесез? Исәнмесез. Ничек сездә гомумән яңа ел кайфы, дәрте, рухы бармы? Йөзгә чыкмаганмы ни? Әмнә гафу итегез хәзрәткәйм. Сез бу спектакльдә хәзрәтне башкарасыз. Анда инде төп линия сөяркә, хыянәт һәм гөнаһ турында. Һәм хәзрәт килеп кергәч спектакльгә кастан нәрсә, мин шәхсән үземнең шулай булды. Нәрсә ул гөнаһ шулай да? Бу сорау еш яңгырый спектакльдә. Шулай. Менә шул ук спектакльдә шул ук сорауга шул ук җавап бирелгән инде. Кылырга ярамаган гамәлләрне кылу. Менә ул гөнаһ инде. Илюса, менә сиңа бер соравым бар. Син бит инде менә беренче роле дип әйттек һәм Искәндәр Хәруллин белән, Искәндәр абый белән уйнау сиңа ничек кыенлык бар? Уйнау гына түгел әле, аның алдына менеп утырулары. Ничек сиңа? Күргәчтән инде Искәндәр абый белән бергә уйнаганны мин курыктым башта, ә менә инде репетициялар вакытында Искәндәр абый шундый яхшы партнер, ул үзе тәкъдим итә. Һәм мин дә партнер буларак аңа ниндидер уен тәкъдим итсәм, ул да аны отып ала һәм без бергә ниндидер яңа уенга кереп китәбез һәм шунысы өчен аңа бик зур рәхмәт. Менә Искәндәр абый белән репетициягә алданрак килеп, Искәндәр абый гафу итегез, тиз генә үтеп алырга ярыймы? Ул һичшиксез әйдә, конечно, үтәбез дип әйтә дә, шунысы рәхәт иде. Искәндәр абый белән эшләүе бик рәхәт булды. Рәхмәт аңа. Кем белә? Алданрак килгән булсам әлбәттә. Раил, анда шигъри юллары бар. Безнең менә Камал FM-да, ул фикер мәйданында җырлар, кутлаулар, безнең топшоның форматы шундый, без инде менә шул радио кысаларында кебек үзебезнең театраль яңалыкларны берләштереп, аларны тамашачыларыбызга җиткерәбез. Менә шул шигъри юллар, чөнки без ияләшкән син һәр вакыт җырлыйсың да җырлыйсың. Яратмыйм дип. Яратмыйм дип син кычкырып әйтмә. Сары сандугачның ишетүе мөмкин. Былбыл йөрәгенең шартлавыннан өмет ярларының ишелүе мөмкин. Яратам дип син кычкырып әйтмә. Күкләр гүмбәзенең тишелүе мөмкин. Йолдызларга йолдыз бәрелүдән күкләр гүмбәзенең тагын бер кат тишелүе мөмкин. Серләр түйенен яраткан кеше белән шиши. Яңа елга гөнаһсыз керик. Кызларыгыз күп булсын. Хыялларны чынга ашырыйк. Сиеркәгә генә түгел, башка спектакльләргә дә килегез. Нәкъ шулай булсын. Якынлашып килүче бәйрәм белән!
Йөрәге кинәт яқты капты. Җирене камап алды яқты. Урамнарына камап җиле бузды кабат күкнең җиде катын. Ул яшьлекнең гашыйк чагы, турыбыздан үтә тагын. Турыбыздан үтә җете зәңгәр күккә, ул сузымы якын. Минем дәшәм сак кына, тәүхисләрең хакына. Тагын бер генә тапкыр елмаеп җанны яктыр. Сүзсез җавап итеп актык хатыма. Тагын бер генә тапкыр елмаеп җанны яктыр. Сүзсез җавап итеп Актык хатыма. Бездән соң да сөю барган, бакчаларны якты сарган. Киләчәген барлап үтә яңа парлар безнең урамнардан. ул яшьлекнең гашыйк чагы, якты тәрәзләргә багып. Шул бер катлы керсез хиснең бүгенгесен күзләп йөри тагын. Минем дәшәм сак кына, тәүхисләрең хакына. Тагын бер генә тапкыр елмаеп җанны яктыр. Сүзсез җавап итеп актык хатыма. Тагын бер генә тапкыр елмаеп җанны яктыр. Сүзсез җавап итеп актык хатыма. Киләсе кунакларыбызны каршы алыр вакыт җитте. Алар да шулай ук безнең коллегаларыбыз, Татарстанның атказан артистлары Алсу Каюмов һәм Илтүзәр Мөхәммәтгалиев. Сәлемсез безнең яшь һәм матур шибәр коллегаларыбыз. Ай, рәхмәт. Әле бер көндә булай килү белән мактамаган рәхмәт, Алсу апа. Гомумән бармы менә яңа ел рухы, шатлыгы, еллар үткән саен, тәҗрибә ныгыган саен бәлки менә шул бәйрәм шатлыгы югаладыр да ул. Юкмы? Яки киресенчәме? Юк, аны югалтырга ярамый дип уйлыйм. Ул бәйрәм һәр вакыт күңелдә булырга тиеш. Яңа елда гына түгел, гомумән гел бәйрәм булырга тиеш. Ә ничек башкача яшәп булмый? Бәйрәм булгач бәйрәм булырга тиеш. 25нче елга театраль нәтиҗә сезнеңчә. Икегез дә башмагымны чыгардыгыз, Алсу апа Сафлык музеенда да кирип өлгерде. Иҗади елга нәтиҗә. Әйе, безнең бик шундый уңышлы сезоныбыз булды. Ул безнең театрыбыз өчен бик җаваплы, бик катлаулы сезон булды, чөнки безнең күчеш процессы, без параллель ике театрда, ике бинада да эшләдек. Аллага шөкер, спектакльләребез әйбәт килеп чыкты дип уйлыйм. Залларыбыз тулы. 26 ел минем өчен бик гади генә ел түгел, юбилейлар елы. Беренчедән театрыбызның 120 еллыгы көтелә. Икенчедән миңа 60 ел тула. Үзегезгә дә юбилей. Өченчедән Лейсан Рәхимова шушы театрның артисткасы белән бергә яши башлаганыбызга 30 ел тула. Без белмәгән күп вакыйга булган икән әле монда. Һәм минем бик якын дустыма 90 яшь тула. Илтизар абый, белүемчә сез күркә спектакльнең тәрҗемәчесе. Шул спектакль
турында әйтеп китегез әле. Тәрҗемәченең эше бик авыр аның. Кичтән татарчага әйләндердем дә оныттым түгел. Мин 7-8 мәртәбә редакциялыйм. Менә аны әйтәләр нәрсә, ул тәрҗемә фәлән төгән бастың да ул бит теге сүзгә сүз генә автоматик тәрҗемә түгел. Театраль тәрҗемәнең аның шундый серләре бар. Һәрбер кешенең үз лексикасы. Шуңа күрә бу күркә тәрҗемәчесе дә җиңелләрдән булмады. Ул гади генә килеп монда кофе эчеп китәр өчен генә килә торган спектакль түгел. Кахва һәм башкалар эчеп кенә китә торган. Шундук тәрҗемәдә ясадык кофега. Шуңа күрә әгәр дә инде менә гел биеп боргаланып кына йөри торган түгел, бәлки әзрәк утырып уйга да кала торганрак спектакль кайсын килә дисәгез, килегез, рәхим итегез. Хәзер уйнаган сайын бу спектакль шомарганнан шомара бара, чөнки анда бит нигездә яшьләр уйный. Яшьләрнең бит биегән сайын биюченең аягы остара. Менә бу беренче көннәрдәге спектакльдә чагыштырганда инде ай үткәч спектакль бөтенләй икенче. Анда тәрҗемәченең телегенә түгел, инде артистларның уены да шомарган. Тик тәрҗемәгезгә хилафлык китермәйбез. Сүзен сүзгә. Шул хәтле персонажга кергәнсең син. Полицейский. Якынлашып килүче бәйрәм белән Алла бисә 1 елдан инде 2 гыйнварда беренче спектакльдә күрешергә язсын. Көн ярым вакыт калды Алла бисә. Чынлап та biz теләгән теләкләр кабул булсын. Biz өметләнгән өметләр аклансын һәм киләсе елда рәхәтләнеп, шатланып иҗат итәргә насыйп булсын. Дөньяларыбыз тыныч, имин булсын. Тамашачыбыз залларыбызны тутырып йөрсен. Һәрбер кешенең күңелендә бары мәхәббәт һәм мәрхәмәт булсын. Ат елында ат кебек эшләргә язсын. Ат елы киләме? Ат елы килә. Беләсезме? Минем елым. Әйе, безнең юбилей елы, ат елы. Алай гына түгел бит, ялкынны ат елы килә 60 елга бер. 60. Сез димәк үзегез ялкынлы ат. Да, мин туган елым ялкынлы ат елында тудым. Һәм быел 2нче мәртәбә шуны күрәм. Ходай насыйп итсен 3нче тапкырда күргән. Һәр кайсыгызга сәламәтлек, уңышлар һәм иҗади казанышлар телибез. Һәр көнебез шатлыклы вакыйгаларга һәм игелекле гамәлләргә бай булсын. Театр сәнгатен тагын да көчлерәк, матуррак итү өчен тырышыйк. Яңа еллар белән хөрмәтле тамашачыларыбыз, киләсе елны да бергә үткәрик. Уңышлы, игелекле һәм позитив еллар булсын. Яңа ел белән! Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне якынлашып килүче яңа еллар белән тәбриклибез. Яңа еллар безгә үзебез дә көтмәгән яңа шатлыклар, бәхетләр алып килсен. Бәйрәм котлы булсын. Һәм якынлашып килүче елда да бердәм булыйк. Чыгарылышы дәвам һәм безнең яралган Камал. FM. Син җигелен сайлыйсың, хәйләкәр. Һәм безнең менә узып баручы елдагы тагы яңа киләсе чираттагы премьерның геройлары. Аны инде менә шулайрак әйтергә кирәк минемчә. Сафлык музее спектакле геройларын каршы алыгыз. Сәлам, саламат кызлар, Ләйсән Гатаул. Лина һәм Амин. Шукмани. Менә сиңа яңа еллар. Ришат Әхмәдуллин. Бүтән сорыйны кызыксына ничек премьердан соң үзегезнең хәләтегез гомумән менә тормыш үзгәрдеме премьердан? Чөнки бу әлеге премьера Сафлык музее безнең узып баручы елыбыздагы бердән-бер 18+ булган спектакль. Әй, Райхан, бу синең күлмәңгә кагылмый, хәзер Ләйсәннекенә кагыла. Яхшы тирттер булды бу. Әйе. Без сезгә җавап уйларга вакыт бирдек. Рәхмәт. Юк, чыннан да эш бик каты булды, бик җаваплы булды. Шуңа күрә әле бәлки аңлап та бетермимдер. Шушы ничек дип әйтим, менә шундый масштаблы спектакльдә уйнауны мин әле аңлап та бетермимдер. Һәм әле шул спектакль эчендә йөрим мин әле дә. Әле чыгып бетмәдем мин шикелле. Димәк син һаман мин Фисунның колак йомшакларын тешләдем. Юк, ул бит әле син алмаз беләсең, ул бит спектакль чыгып премьера белән генә бетми. Эш ул әле һаман да дәвам итә, чөнки аның нюанслары бик күп. Әле эш әле дә бара.
Ярты ел буе бер спектакль белән яшәгәч, Лесе күреп ансы тора. авыр. Хәлдән тайган. Юк, беләсезме, дөресен генә әйткәндә, мин яңа елның килеп җитүенә ышанмыйм, чөнки ул безнең өчен, артистлар өчен ничектер ялганып китәбез. 31-дә уйныйбыз, беренче гыйнварда без тагын чумабыз спектакльгә. Менә без бит инде бергәләп уйнадык, име? Театр буларак сез әле фильмда да төштегез. Алар әле фильмда төште. Шулай. Ничек сезгә менә фильмда төшү? 3 короткометражка булды инде. Юк, ул әлбәттә кызыклы гына эш булды, чөнки менә шушы спектакль эчендә тагын кино уйнау, ул үзенчәлекле миңа калса һәм мондый әле алым безнең татар сәхнәсендә булмады. Ул беренче тапкыр булды. Менә режиссер аны тәкъдим итте. Ул безгә репетиция вакытыннан уганы сөйләп килде. Без аны әле күз алламадык, ничек ул булачак. Ләкин менә эш процессы, менә нәкъ кино төшергәндәге кебек булды. Бөтен нюанслары белән башта без пробный съемкалар ясадык. Ул аны Бик начар уйнадык бугай. Сез уйныйсыз диде, миңа алай кирәкми диде. Менә ди. Бер дубль төшәрсә, прижми ди. Без бит инде күнеккән. Бөтен мимиканы кулланып уйнарга. Мәйтәм, ничексең? Бөтен мине булай авызым гына булай селкенергә тиешмәсен, ничек тотарга контрольдә бик авыр булды ул яктан. Мин аны менә хәзер генә аңлыйм, чөнки бит инде вакыйгалар Төркиянең 70нче елларында бара һәм бөтен геройлар алар элитар геройлар. Алар ничектә зәвыклы бай кешеләр, бай кешеләр зәвык бездән югарырак гади халыктан алар үзләрен башкача тоталар. Шуңа күрә аларга менә бу теге бераз менә болай ни аларга хас түгел. Шуңа күрә миңа калса режиссер да бездән менә болай зәвыкны таләп итә. Алар бер караганда андый кешеләр бигрәк күңелсез яши икән дип әйтеп булай. Анда әйтә белмәгәч. Әле иң авыры сәхнәдә бит иренгә туры китереп аны сәхнәдә тавышландыру. Чөнки мин бер җөмләмне дөрес башламадым да, әйтәм, эй Ходаем, азагына җитсәм ярар иде, үзем сәхнәдә торам, үзем калтырыйм. Иң авыры шул гына булды менә. 18+ регалиялары авырлык китермәде менә. Спектакльдә артыгы китмәде дип уйлыйм. Барысы да менә русча әйтмешли вкусно булды менә. Яра, хәзер без тагын бик мөһим бер әйбергә тукталырга тиеш, чөнки безнең яңа бинабызга кагылышлы вакыйгаларга әлеге репетиция хәтта Россия Федерацияның финанс министры һәм безнең хөрмәтле яраткан рәисебез Рөстәм Нургали улы Миниханов та килгәннәр. Бу чынлап та шулай булдымы? Чынлап та булды. Безнең менә соңгы репетиция көннәре. Ләйсән ул вакытта сәхнәдә юк иде. Репетициягә керде. Репетициягә сәгать төнге 12нче ярты. Хәзер зур кунаклар керәләр диде. Хөрмәтле кунагыбызга инде менә театрны сөйләделәр һәм менә бүген дә әлеге вакытта менә репетиция бара дип алар бик горурланып чыгып киттеләр татар театры өчен. Һәр вакыт шулай. Бу карагыз, теләк кебек яңгырый. Теләк кебек яңгырагач яңа елга сездән теләкләр. Һәм узып баручы елга нәтиҗә. Бу ел бик нәтиҗәле булды. Без менә әле моңарчы шуның кадәр кыска вакыт аралыгында бер вакытта да күп һәм күләмле спектакльләр чыгарганыбыз булмады. Минем бер генә теләк, мәгънә югалмасын иде. Менә шул бер теләк дәрәҗәне тотарга кирәк, аңлыйм, һәм бөтен залларда эшләсен, билгеле, халык тулып йөрсен. Ләкин шулай да теге ничек әйтәләр, качество югалмасын иде. Менә шул. Сан күплек артыннан куып, сыйфатына килмәсен. Ләйсән син дә бераз Күбрәк вакытыгызны яраткан кешеләрегез белән, туганнарыгыз белән, дусларыгыз белән үткәрегез. Иртә. Бу бик мөһим. Үзебезгә дә ул җитми, шуңа күрә тамашачыга да шуны телисем килә. Яңа ел бәйрәменә туры килә торган теләк, аны якыннарың белән бергә үткәрү. Рәхмәт. Рәхмәт. Якынлашып килүче яңа ел белән! Яңа елга кермик моңаеп, яңа елга керик без елмаеп. Елмаеп башлый һәр берсенә, елмайсын һәр бер йөрәк. Бәхетле булыйм дисәң ешрак. Елмаерга кирәк! Бер елдан соң күрешербез. 2 гыйнварда. Әйдәгез үзебез катнашкан премьерларны саныйк әле, тыйнакланып утырмыйк. Ася спектаклен. Беренче премьера. Беренче Ася иде. Бу сезон, бу театраль сезонның аннары Сөерке. Без юк анда. Без анда юк. Аннары Күрке. Менә бит. Шуннан соң Җәүдәт берлән Зөбәрҗәт. Аннан соң Сафлык музее.
Шүрәлені дәлі күтелер қаман. Шүрәлерні күттігіз бір спектаклі бар бейті. Мына ол коллегаларға ғыммен мен әйкел қоярым. Шынки күніне 3 мәртебе балаларға әкиет ойнап қарайлы сен. Әлянары зор сәхнеде, яки башқа залларда да спектакль ойнарға, кешкі спектакль ойнарға тиірсен. Әм бұл бит бір күн генә түгел. Бүтін балаларға. Біле біз ойнаған шарда, Ақбайды ойнағанда, шул бір 10-15 күн ішінде бір 10 килоға ябығайдық. Ол шындай кардио, дері үшін бек файдалы, шабасың, терлейсің, пішәсің, күніне 3 әкиет, анары кешкі спектакль, ол бек рәхәт. Анары тағын ертен балалар үшін спектакль. Шүрәліні көтушілерге біздің коллегаларға хайкел қоярлық. Демек, бұл сезондағына біздің 5-6 премьер болды. Яңа елінің сезон тәмамланғаншы, тағы 4-5 күтілі. Бұл сезонға бізде Алла 9-10-11 тиресі болырға теш премьерлар сана. Күзләрдә өмет, йөздә елмаю, Сағабызда тұра яңа ел. Аны біргелеп қоршылық дуслар, көкте балқасын мәңгілік ұтлар, балқасын мәңгілік ұтлар. Жерге тынышлық, елге иминлік, яшасын әркім назыға көміліп, балқасын көкте сөнмәс йылды. Тынычлык, илгә иминлек, яшәсен һәркем назыга күмелеп, балкысын күктә сөнмәс йылдызлар, яңа ел белән дуслар, яңа ел белән дуслар, яңа ел белән дуслар. Hürmetli kollegalar, dostlar, siz үзегез узып баручы елдан қанағатмысың? Шәхсән мин бик қанағат. Үткән ел илебезнең иң затлы театрына алып килде. Миңа эшләү мөмкинлеге бирде. Һәм сезнең белән бер труппада эшләүмә мин бик горурланам. Театрыбыз алга таба зур уңышларга ирешсен. Ә инде планнарга килгәндә, профессиямда тагын да камилләшергә, Камал ФМ-бызны гөрләтеп эшләтергә һәм бары тик алга барырга. Мин дә бик канәгать. Шундый матур бинабыз бар. Монда бик рәхәт. Һәм форсаттан файдаланып, тамашачыларны да яңа ел белән котлыйсым килә. Һәр гаиләгә иминлек, күңел тынычлыгы һәм бәхет, сөенечләр телим. Яңа ел котлы булсын. Бер яшибез бу дөньяда, бер дулап китеп барыш, артыбыздан ятып кала. Мең рәхмәт һәм мең каргыш. Әйләнәбез дә карыйбыз нинди галәми рәхәт. Кышкырып әйткән каргыштан көчле, пышылдап әйткән рәхмәт. Бер-беребезгә рәхмәтле, мәрхәмәтле булыйк. Киләсе ат елында
ат кебек кирләп-пешеп эшләргә насип булсын. Дөньяларыбыз тыныч, имин, иң якын кешеләребез исән сау булсыннар. Тамашачыларыбыз белән театрыбызның заллары тулып торсын. Якынлашып килүче 2026 Ат елы белән барыгызны да хөрмәтле коллегалар. Бәйрәм белән! Бәйрәм белән!